Мир всем. 13 июльдә Сеулейдә ширкәү ачылды. Әлмәт һәм Бөгелмә епископы Мефодий гыйбадәтханәне изгеләндерү гамәлен үткәрде, службада уздырды. Самое главное, что храм создан. Иң мөһиме храм булдырылды, иң мөһиме ул изгеләндерелде. Ходай исәнлегегезне бирсен, гыйбадәтханә буш тормасын, бурынны яратыгыз. Әлеге мөһим вакыйга уңаеннан авыл халкы шатлыгын район башлыгы Разиф Кәримов уртаклашты. Мөселман праздникларын, бәйрәмнәрен үткәрсәк, шул вакытта православие бәйрәмнәрен дә үткәрәбез. Беренче ел элек инде шушы керәшен ширкәүләре турында сүзләр башлагач, без инде аны хуплап алдык. Аны инде үзебезнең президентыбыз Рөстәм Нургаевич Миңнеханов та хуплады. Шуңа күрә бергә мотор итеп эшлибез. Храмнар шушындай ширкәүләр эшләп торсын, аларның юлында һәр вакытта кеше булсын. Бәйрәм белән. Якташыбыз Татарстанның халык артисты Виталий Агапов ширкәү төзү эшенә алынып, авыл халкы булышлыгы уртак тырышлык белән гыйбадәтханә сафка басты. Бу эштә сәвияләрнең булышлыгы зур. Кадерле авылдашлар, туганнар, менә былтыр бер җылдан күбрәк җыл эчендә без сезнең белән бергәләп, Ходай ярдәме белән шушы урында изге храмны төзи башладык. Сәвияләр ширкәү тирәсен сөкләндерүдә актив катнашты, акчала табылышты, әлеге максатта өмәләр дә уздырылды. Мы церковь ждали давно. Без бу ширкәүне озак көттек. Аллаһ йорты өчен якташыбыз Виталий Васильевичка рәхмәтлебез ди Анна Рябова. Гыйбадәтханәнең туган телләр һәм халыклар берләмлеге елда сафка басуында үзенчәлек бар. Ширкәү озак еллар халыкка хезмәт итсен. Рәзимә Кашапова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре.